Sizge deşem, gaziz tatarlarım, altınlarım minim, talantlarım, tatarlarım, sizni maqtay, qarlıqıplar bete tamaklarım, tatarlarım, alıp satarlarım, tatarlarım, uqamışlılarım, tatarlarım, bal qırtları kibik, eş atları kibik, tırışlarım, tatarlarım, minim tapqırlarım, çakmataşlar kibik çidamlarım. Kimlersin әлі біз? Көп мүсің біз? Мен үшін әлі чыға алмадым. Көп мүс санасаң да, ақтарсаң да, татарымның милли қатламнарын. Санап қана бітірерлік түгел, бұ дүнияның бүттін татарларын. Көп мұқавын бірге біріккен біз, бүттін дүниясына танылған біз. Тарих деген бейік йылдызлықта, бейік татар болып қабынғанбыз. Бізні алда нелер гіне көтә, біле алмабыз шул теләсәкті. Біз яшибіз бүгін, татар килеш, біз яшәргә тиеш киләчәктә. Татар юлы, ул гасырлар юлы, татар юлы озын һәм катлаулы. Татар юла тақыр булмаса да, ул мең тапқыр изге һәм мақтаулы. Ул юлларга гөлләр сибелмәгән. Без үзебез сибик ул гөлләрне. Татар юлы киләчәккә бара. Без күрәрбез микән ул көннәрне. Кем генә юк татар арасында? Нинди уйлар татар баласында? Татар юлын кемнәр ярып барыр? Кемнәр калыр татар арбасында? Безнең башка барыр юлыбыз юк. Юлыбыздан язмый татарларым. Ходай безгә шушы юлны язган. Юлдан язу язык татарларым. Малайлар сугыша, җиңнәрен сызганып, малайлар бер-бересен тырмыйлар кызганып, канга батарганчы кыйныйлар бер-бересен, малайлар сугыша, кем өчен, кем белсен. Кешсезрәк малайга ник башлап сугарга, кеченне башкача булавит сынарга, бернинди сәбәпсез рәнҗетү кешене сугышу, кыйнашу егетләр эшеме? Ник шуны онытасыз? Әйтегез, әйт, ниге? Тынычлык кирәк бит, әтигә, әнигә, тынычлык кирәк бит. Әйдә һәм урамда без кечле үзара, тик дуслар булганда. Нигә татар булып тудың? Үстелең дә кирәкмәгәч, балаңны һәм оныгыңны үстелеңә әйрәтмәгәч. Юк, татардан тумагансың, син уйнаштан тугансыңдыр. Юк, син безгә туган түгел, син урыска тугансыңдыр. Син сатасың нәселеңне, һәм анаңны, һәм атаңны. Ходай гафу итмәячәк син эшләгән бу хатаңны. Нәк менә синең ишеләр шушы көнгә илтте безне. Телсез итте, илсез итте, мескен милләт итте безне. Тик синең кебек маңкортлар үзенә зур гынях ала. Әгәр туган телсез калсаң, чукынасың гына кала. Чукынып кит, минем халкым телсез калмас, калмаячак. Телсез татар булмаганны ул барыбер аңлаячак. Татарлык ул күп татарның барыбер бар калебендә. Ә синең кебек татардан ерак булсын кабереңдә.